бәйрәме якташ, бу бәйрәмдә игенчегә урын түрдәрәк. Милли рухыбызны бер яңартып, бәйрәм итигәле, бергәләп. Татар халкының сагынып көтеп алынган Сабантуй бәйрәме борынгы һәм яңа бәйрәм. Халкыбызның гырыф-гадәтләре, йолалары, җырлары һәм биюләре бергә кушылган хезмәт бәйрәме. Сабантуй бәйрәме ул язгы кыр эшләренең төгәлләнүен генә билгеләп калмыйча, татар халкының хезмәт сөючән, кунакчыл, киң күңелле булуын да гәүдәләндерә. Милләттәшләребез Рәсәйнең кай тарафында гына яшәмәсеннәр, алар Сабантуйның гырыф-гадәтләрен буыннан-буынга җиткерәләр. Башка милләт вәкилләренә дә бу бәйрәмнең бөтен матурлыгын күрсәтәләр. Быелгы Сабантуйларда күңелләрдә барып матур хатирәләр калдыручы, шатлыклы. Безнең бабаларыбыз исламны рәсми рәвештә кабул иткән. Быел Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Сабантуй бүген, Сабантуй, шишмәләрнең чынлап аксын суы, чынлап аккан шишмә суы кебек, болыннарда агыла гармун моңы. Несет за нами Россия, за нами народ. Традиции святых и тысячи лет продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, и снова Отечество встретит мое. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем Россия знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. Аллах Тәгалә яратучылардан булып, шушы эшләребезне дә, башка эшләребезне дә Аллах Тәгаләдән сораучылардан булып, чөнки чыннан да һәрбер гамәлебездә шөкер кылучылардан булсак, яңгырларына да шөкер кыла торган булсак, аяз көннәренә дә шөкер кыла торган булсак, Аллах Тәгалә биргән һава тырышларыннан да зарланмасак, Аллах Тәгалә безнең тормышларыбызның бәрәкәтен югалтмас. Булган бәйрәм барыбызга да яңа көч-куәт һәм киләчәк көннәргә ышаныч өстәсен. Изге эш-гамәлләребезгә рухландырсын. Мөхтәрәм райондашлар, кайткан кунаклар, сезне Сабантуй белән ихлас күңелдән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет, гаилә иминлеге, күңел күтәренкелеге телим. Бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар. Бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Иң элек сезнең игътибарга Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миннахановның Сабантуй котлавын игълан итәргә рөхсәт итегез. Кадерле Татарстанлылар, халкыбызның иң яраткан, иң көтеп алына торган ямьле бәйрәме Сабантуй уңаеннан сезне чын йөрәктән тәбрик итәм. Бирок бабаларыбыздан бүләк булып, игенченең хезмәтен улылау, кыюлыкта, җитезлектә һәм осталыкта ярышу, гадел бәйге асылын тәшкил иткән бу бәйрәм табигатьнең яшәрүен, татар халкының юмартлыгын һәм кунакчыллыгын гәүдәләндерә. Район хастаханәсе педиатры Исмәгыйль
Рәшидә Мөхәммәдхан кызы. Зөфәр Шәйхетдинов, Динар Гайнуллинар аланнан, Япаров Габдәхәт Әхметова крестьян фермер хуҗалыгыннан, Айнур Кышыл хуҗалык алдыңгылары Рифкат Аукадиев, Рамил Бирханов, аграрлык хуҗалык алдыңгылары Илназ Габдуллаков, Таһир Таһариев. Алар хуҗалыгы үзләренең матур шытымнарын биреп, аларны көз кенә мул итеп җыеп алырга насыйп булсын. Çeşeklerge tümülgen mere, şiir şarında saban duylar verili, halkımızın Türken beyreme. Tarihı bik direnlerge, elleri cemillerine gitken halık beyreme saban boyu. 21. asırda da Tatar milletin tanıtı, onun ruhi birdenliğin, medeniyetin, tilin saklav şorası, simbolu olarak yaşamın devam eder. Bayramның büyüklüğü, derecesi milli özalımızda günden gün yukarı urun alır. Tatarның ғасырларға бәйләмші ұлы бәйрәме инде dünya бәйрәменә әверелеп бара. Аны бер Татарстан гына түгел, хәтта Рәсәй һәм чит илләрдә дә кадерләп билгеләп үтәләр. Сабан туе бәйрәменең ташы ул милли көрәш. Шул көрәш безне җиңәргә, тормышта үз урыныбызны табарга өйрәтә. Шуннан да татарны татар иткән, аның данын чит илләргә җиткергән чырамыңы һәм татар милли көрәше бар. Кылга башында ымсындырып торган сөлгегә үрелгән кебек, тормышта да без биеклеккә, камиллеккә куйган максатыбызга омтылабыз. Моның өчен ихтыяр көче, тырышлык кирәк. Халкыбыз тырышкан табар, ташка кадак кагар дип бик дөрес әйткән шул. 2022 ел Рәсәйдә халык сәнгате һәм матди булмаган мәдәни мирас елы. Сабан туй чын мәгънәсендә милли рух җәүһәре, татар халкының үзенчәлекле мәдәниятенең бетмәс төкәнмәс чишмәсе, аның рухи торышы һәм талантларны ачу өчен бик яхшы мөмкинлек. Җитезлектә, тапкырлыкта көч сынашу. Һәм ул бөтен дөнья мирасы исемлегендә лаеклы урын алды. Газиз халкым, Сабан туең җитте, шал тарихлы милли бәйрәмең. Кылгаларда җилберде бит әнә, мәйданнарга дәшеп әләмең. Шәшү беткән, әйгәнче уйда, кемсең быел Сабан батыры? Борынгыдан калган гадәт инде, бүләк көтә акыллы батырны. Авылымның иң көчлесен көтә, хуҗалыкның иң зур тәкәсе. Авыл кызы яшереп сөлге чигә, җиңүчегә бүләк итәсе. Көязләнеп кенә чүлмәк көтә, быел үзен ватар хуҗасы.
үсте, чәчәк атты. Райондашларыбызга яшәү һәм эшләү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылды. Без үзебезнең районыбыз һәм анда яшәүебез белән чиксез горурланабыз. Халкың җиңү яулый шала җырларында, ибрәле татар моңнары мишә дулкыннарында. Олы мишә кибә хуҗа, матса башы аланы, алар барда җиңүчеләр.